Йыратывашыч майялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру мәдәниятнең аерылгысыз өлеше булган татар музыка уен кораллары. Аларның тарихы, милли мәдәни әһәмияте һәм бүгенге көндә кулланылышы хакында. Бу дөньяда кеше күңелендә алый торган, аңлатып булмастай гаҗәеп бер көч бар. Ул да булса музыка. Музыка ул якты киләчәккә рухландыра. Күңел түрендә сакланган иң матур хатирәләрне яңарта, җанны җылыта, өмет уята. Аның сихри көчен хәтта табиблар да кире какмый. Музыка турында сүз чыккан икән, без әлбәттә уен коралларына тукталмыйча булдыра алмыйбыз. Чөнки музыканы яңгыратучы төп көч инструментлар. Татар халкының музыка кораллары күп һәм төрле. Алар арасында онытылып югалганнары да, бүгенге көндә кулланылганнары да шактый. Буыннардан буыннарга күчеп килгән уен коралларының кыйммәте еллар узу белән артагына бара. Чөнки алар халыкның традицион мәдәнияте шаһитләре. Шуңа да бу ядкәрләрне саклау кадерләү бик мөһим. Музыка уен кораллары татар мәдәниятенең аерылгысыз өлешен тәшкил итә. Алар беренче булып халык осталары тарафыннан эшләнгән һәм халык иҗатында киң кулланылган. Шундыйларга мисал итеп кубыз белән курайны атарга мөмкин. Булардан тыш борынгы заманда хан сарайларында музыка осталары гына файдаланган инструментлар да бар. Идел буе Болгары һәм Казан ханлыгы чорында сарай музыкантлары тынлы, кыллы чиртмә, кыллы сызгычлы һәм бырма инструментларда уйнаган. Оларның кайберләре шәрык илләреннән дә китерелгән. Тик 16-нчы гасырда сарай музыка мәктәбе традициясе өзелгәч, әлеге инструментларда уйнау сәнгате әкренләп онытылган. Арадан кайберләре генә сакланып калган. Идел буе Болгары һәм Казан ханлыгы чорларына барып тоташучы әлеге музыка уен коралларын борынгы традицияле уен кораллар дип йөртәләр. Алар Болгар ислам мәдәнияте, гомум төрки мәдәният һәм гомуми шәрык мәдәнияте белән тыгыз бәйләнгән. Татар музыка осталары тарафыннан якынча 19-нчы гасырның икенче яртысыннан кулланылышка кергән инструментларны исә яңа традицияле уен кораллар дип атыйлар. Аларның күбесе рус һәм Европа музыка мәдәнияте йогынтысында барлыкка килгән. 20 ноябрь көнне Татар дәүләт филармониясендә Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле мастер-класс концерт тәкъдим итте. Шараның форматы да, аталышы да үзенчәлекле. Мин тарихта мондый концертны хәтерләмим. Чөнки бер генә коллективның да, бер генә профессионал коллективның да киң тамашачыга үзенең ничек итеп концертка әзерләнүен. Һәм менә бу концерт номеры булып инде сәхнәгә чыккан әсәрләрнең артында никадәр зур хезмәт торганын белми тамашачы. Менә минем бүген шуны күрсәтәсем килә. Чөнки һәрбер әйберне тир дәрәҗәгә җиткереп, аны сәхнәдән тәкъдим итү өчен киң тамашачы ул бик зур хезмәт. Бу һәр көнне шөгыльләнә торган күнегүләр. Бу һәр көнне бу әсәр исендә эшләү. Шул әсәр исендә берничә айлар эшләгәннән соң гына без аны киң тамашачыга тәкъдим итәбез. Бу әлбәттә уен кораллары турында да әйтергә була. Бу бию хәрәкәтләре турында да, бу инде әлбәттә җырлау. Айдар Фәзрахманов җитәкчелегендәге әлеге ансамбль башкалабызның мәдәни тормышында үзенең мәртәбәле урынын алып тора. Халык җырларын, көйләрен бертөкләп җыю, саклап калу коллективның төп бурычы. Уен коралларына да игътибарга ят зур. Бүген киң халкыбызда килеп ирешкән музыка уен кораллары алар берничә генә. Аның берсе әлбәттә тәлиян гармон. Бу инде безнең балачакта бигрәк тә тәлиян гармонда уйнау, гомумән гармонда ул икерәтле гармон буламы, ул баян буламы. Менә мондый хәрәкәт безнең авылларыбызда бик көчле. Соңгы елларда кызганычка каршы мондый хәрәкәттә югалып китә, әмма дә ләкин республика күләмендә тәлиян гармон ясаучылар җәлеп иттек без Башкортстанда менә Ойрат дигән җегетебез безнең бөтен республикабызны тәлиян гармоннар белән тәэмин итеп тора. Бу бик зур, моңа мин рәхмәт кенә әйтәсем килә безнең җитәкчеләребезгә. Бүгенге көн тамашачысы гармон, курай белән яхшы таныш. Тик халкыбызның борынгы уен кораллары моның белән генә шикләнми. Кубыз, сырнай, саз, думбра да бар.
Концерт барышында тамашашы аларның көйе белән ләззәтләнеп кенә калмыйча, тарихын да ишетә, белә алды. Әмма дә әйтергә кирәк. Менә гөслә, ятаганнар, алар думбыралар, минем ансамблемдә алар барысы да бар. Аны әлбәттә һәр бер әсәрдә дә кулланып булмый. Мин бик шатланам, менә шушы Тәлиян гармонның бүгенге көндә Тәлиян гармон хәтта ул безнең татар эстрадасына да килеп керде. Ул безнең килеп керде бию коллективларына. Ул килеп керде безнең мәктәпләребезгә, музыка мәктәпләрендә Тәлиян гармонда уйнаучы балаларыбыз бар. Менә бу бик шатлангыч күрсен. Шушындый мәктәпләр булсын әлбәттә менә безнең Курайда уйнаучы балаларыбызны тәрбияләргә, Гөсләдә уйнаучы балаларыбызны тәрбияләргә. Гөсләләр Арча районында Сәрдә дигән авылдан менә мин бала чакта алар килеп, мин аларга шак катып карап утыра торган, тыңлап, ничек менә шушы уен коралында шулай итеп матур итеп җырларга мөмкин дип. Чөнки Гөсләгә кушылып җырлау ул үзенә күрә икенче төрле бер юнәлеш. Бу именно нәкъ менә шушылы фольклор юнәлеше. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы ансамбле яшь буында сәнгатькә, борынгы моңлы җырларыбызга, милли уен коралларына мәхәббәт уята, милли моңны, телне, милләтне сакларга өнди. Иң борынгы татар музыка уен коралларының берсе тамбур. Ул Әхмәт ибн Фатланның 921-922 елларда ук Идел Болгарстанына килгәч теркәгән язмаларында да сурәтләнгән. Тамбурда уйнау традицияләре Урта Азия республикаларында да сакланган. Бүгенге көндә әлеге уен коралын популяр дип әйтеп булмый. Айрыша киң таралган уен коралларынан булган гөслә барлык халыкларда да бар. Әмма татар гөсләсе башка милләтләрнекеннән бик аерыла. Ул 12 кыллы булырга тиеш. Аның төрлечә көйләү мөмкинчелегенә ия булуы татар халык көйләрен уйнарга ярдәм итә. Татарлар гөсләдә бик булдырып уйнаганнар. Бүгенге көндә аны төрле ансамбльләрнең чыгышларында күрергә мөмкин. Тагын бер борынгы уен коралы Курай. Аның барлыкка килүенә бәйле төрле риwаятләр дә яши. Имеш бер кеше җил иргәндә камышның куыш урыннан тавыш чыкканын ишетеп ала һәм үзе дә аңа өреп карый. Һәм аннан чыккан тавышка әсирләнеп музыка тудыра. Курайга охшаган уен коралы башка халыкларда да бар. Русларда ул свирель, үзбәкләрдә най дип атала. Башкортларда бездәгечә Курай дип йөртелә. Тик алар бер-берсеннән төзелеше, мелизматикасы белән аерылып торалар. Безнең халыкта шулай ук ике кыллы думбра бик популяр. Ул калмыкларда, казакларда, русларда да бар. Руслардагы уен коралы балалайка дип атала. Аның килеп чыгышы бәхәсле. Бик күп белгечләр балалайка ике кыллы думбрадан килеп чыккан дип саный. Саз да думбрага охшаш кыллы уен коралы. Аның тавыш чыгару усуллары гына икенче төрле. Думбрада бармак белән кыллар буенча йөртеп уйнасалар, сазда чиртеп уйныйлар. Бәрмә уен коралларының түрі исә йөзләгән. Кашыклар, шакылдауклар да бәрмә уен коралына керә. Аннары элек һәрбер йортта диярлек бәләк булган. Нәрсә соң ул бәләк? Бәләк ул кирне югач, тигезләү яки кир тактасы рәвешендә кулланыла торган махсус җайланма. Русларда ул рубель дип атала. Менә шул бәләк матур тавыш чыгара торган булган. Шулай итеп ул бәрмә уен коралы буларак тарихка кирип калган. Иң популяр бәрмә уен коралларының берсе исә дәв. Ул тәгәрмәч рәвешендә үзе тире белән әйләндереп алынган. Аның бер төре бубен дип атала. Элек дәвсез бәет, мөнәҗәт җырлар башкарылмаган. Ул төре илләрендә бүгенге көндә дә бик популяр. Мен уйлыйм бүгенге көндә безнең президент каршында татар телен саклау комиссиясының оешуы, ана җитәкчесе Марат Готов углы Әхмәтов чын күңеле белән безнең татар җанына, ул үзенең милли җанына кеше, менә бу юнәлешләргә аның игътибары мин просто искиткеч менә бүгенге көндә рәхмәтле шушы әйбергә, чөнки Марат Готовның җитәкчелеге астында менә бүгенге көндә фольклор музыкасы дәүләт ансамбле аның юнәлеше белән без Казан каласының 20 мәктәбендә фольклор ансамбльнең концертларын бирдек.
Фән һәм мәгариф булмаса, теләсә кайсы өлкәдә аксый. Бу факт. Борынгы уен кораллары буенча бүгенге көндә белем бирү ни хәлдә? Бу бик зур мәсьәлә. Беренчедән, белемне алу өчен белемне бирүчеләр кирәк. Менә безнең берникадәр бу юнәлештә аксау булды. Чөнки белем бирүчеләребез безнең үзләре белемле түгел. Белемне алып чыгу гына әле ул бер мәсьәлә, ул белемең синең практикада син аны аша узган булырга тиеш. Мәсәлән, мин дә Казан дәүләт консерваториясын гына бетереп, бүгенге көндә вокал җырны укытуга да, бүгенге көндә ансамбльдә җитәклеккә алынмаган булырым, әгәр дә мин опера һәм балет театр мәктәбен узмаган булсам. Менә бусы беренче мәсьәлә, безнең мөгаллимнәребез, безнең укытучыларыбызның үзләренең камил булулары һәм аларның алга таба юнәлешне күзаллый белүләре кирәк. Бу иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Шара барышында ансамбльнең әзерлеге ничек үткәнен дә күрдек, белдек. Яңгырашы, уйнау алымнары белән барлык уен коралларынан аерылып торган иң популяр инструмент гармон Россиядә 1830 елларда пәйда була. Татарлар аны ясауны беренчеләрдән булып үзләштерәләр һәм аңа үзенчәлекле милли яңгыраш та стиләр. Бүгенге көндә дә гармон һәр бәйрәмнең бизәге булып тора. Үзәкләрне зәрдәй гармон телләреннән тамган моңнарда милләтебезнең сагышы да, шатлыклары да, өмет, ышанычлары да чагыла. Һәр бер халык гармонны үзенең көйләренә җайлаштырып ясый. Кавказ халкында, мәсәлән, Кавказ гармоникасы гамәлдә. Саратов гармоны Саратов халкы такмакларын башкару өчен җайлы. Хәтта кыңгыравы да бар. Татар халык көйләрен башкарганда исә үзебезнең Талиян гармоныбыз кирәк. Мандолина шулай ук татар халкының яраткан уен коралларыннан берсе, чөнки ул моңлы көйләрне башкару өчен уңайлы. Мандолинаның туган җире Италия. Ул безнең сазга бик охшаган. Мандолинада бер үк төрле тонга көйләнгән ике кыл, сазда исә кыллар саны өчәү. Татарның күренекле шәхесләреннән Мансур Музафаров, Нәкый Исәнбәт һәм Муса Җәлил Мандолинада яхшы уйнаганнар. Тагын бер үзенчәлекле инструмент борынгы тынлы музыка уен коралы сырнай. Ул шәрык музыкасында шул исәптән татар һәм башкорт милләтендә Европаның кайбер халыкларында да киң таралган. Фарсыларда ул зур бәйрәмнәрдә, тантаналарда кулланылса, Европада сырнай ярдәмендә көннең тәмамлануы турында шәһәр капкаларыннан яки башка биналардан хәбәр итү гадәте булган. Татарларда сырнайны бигрәк тә көтүчеләр үзиткән. Тугай кырларда уйнап моңланырга яратканнар алар. Сырнайны төрлек мөгезләреннән дә ясаганнар. Әлбәттә, бүгенге көндә дөньяда бер генә уен коралы да беренчел рәвештә сакланмаган. Алар елдан-ел үзгәрә, камилләшә бара. Тик ничек кенә булмасын, музыка уен кораллары безнең тарихыбызны саклый, милли мәдәниятебезне барларга ярдәм итә. Шуңа да алар безнең өчен аеруча да кадерле. Концерт тамамланганнан соң Айдар абый безне бик теләп ансамбль белән якыннан таныштырды. Биредә шын мәгънәсендә үз эшенең осталары хезмәт куя дигән фикер калды. Тарихлар буенча татар халкының җанына, аның моңына кергән Талиян гармон безнең ансамбльдә, бу гармонда, Талиян гармонда уйный Гадел Җәләлиев була инде безнеңчә. Әйтәле Гадел. Йөрәкләргә рәхәт була, гармунда бер уйнасаң. Телгәли ул йөрәкләрне, уйный белеп уйнасаң. Кубызлар, менә бу безнең бөтен төрки халыкларда очрый. Ул казакларда да бар, кыргызларда бар, тувинисларда да бар, калмыкларда да бар. Бу безнең кубызлар. Кубызларда безнең сезгә хәзер уйнап күрсәтә Татарстанның атказанган артисткасы Алсу Гыйздатуллина һәм халык артисткабыз Гөлшат Шарапова. Әйдәгез әле кызлар. Байрас Көстербаев безгә Башкортстаннан килде. Мин аны бик үтенеп, сагынып каршы алдым, чөнки башкорт курайында уйнаучы егетләр безнең Татарстаныбызда бик сирәк. Менә шуларның берсе ул безнең Байрас Көстербаев. Карагыз әле, ничек мотор итеп уйный ул. Безнең Көпшә курайда без аны башкорт курай дип атап җиртәбез. Әйдәле Байрас. Курай иң борынгы уен коралларының берсе. Ул башкалардан аермалы буларак тиз ясала, гади, җиңел, уңайлы. Менә Байрас Көстербаев ул безнең төрле курайларда уйный белә. Бу инде безнең татар курае, флитовый, флитылда тавышлы, шушындай бик моңлы татар курае. Әйдәле Байрас.
Җибәрмә уен кораллары исә һәр халыкның җырында, көендә бар. Гарәп барабаны. Скрипка. Скрипкачы кызыбыз Татарстанга атказанган артисткасы Эльза Хамадова Абдуллина. Иң әйбәт скрипкачыларның берсе. Ни өчен? Чөнки шул кадәр матур итеп, милли итеп, бөтен татар әһәңен биреп уйный торган скрипкачы. Андыйлар бездә бик сирәк. Татарга скрипка ят түгел, ул элек татарлар арасында киң таралган булган. Ике Татарстанның атказанган артистлары Айдар Хаким, Айдар Ахмаджан һәм Татарстанның халык артисты Айдар Файзрахманов. Мин дә баянчы, әмма бу чиракта инде мин сөйләп кенә торам. Әйдәгез әле җегетләр. Уйнауларың күпләрнең үзәкләрен үзәдер. Баяныңның күрекләре ничек кенә түзәдер. Балалардан да хәтта кисерим менә безнең сәнгать дәресләре, җырлы моңлы шигърият цикл барганда бу нинди инструментен бөтенесе дә кычкыралар инде барабан дип. Әлбәттә ул безгә шулай барабан булып килеп кергән. Анда бүген безнең уни Татарстан атказанган артисты Флорид Гиздатуллин бу төрекләрдән без аны сорап алдык. Бу давыл дип атала. Менә төрки халыкта давыл дигән сүз бар. Бөтен төрки халыкларда да ул давыл. Менә бу чиракта да чынлап та менә Флорид Гиздатуллин бер-ике генә суксын әле. Bu filarның теге башыннан давыл килгән шикелле була. Айны менә Илдус Халиуллин ул сазда уйный. Бөтен төрки халыкларда бар бу инструмент саз. Син сазыңны уйнадың, Хисәмбәт, Илһам абый җырлаган шушы җыр безнең күңелләребезгә инде балачактан биресеңә, менә саз шушындый була. Илдус Халиуллин Айдар абыйга, аның ансамбленә зурдан-зур уңышлар теләп, уен кораллары белән таныштырганнары өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Татар халкы үзенең моңлы булуы белән аерылып тора. Озын көйләре берсеннән-берсе үзенчәлекле уен кораллары да шул хакта сөйли. Кубыз, курай, думбра, гөслә тавышларында борынгы бабаларыбызның рухы, күңел җылысы саклана сыман. Әлеге уен кораллары киләчәктә дә милләтебезнең мәдәниятен бизәсен иде дигән теләктә калабыз. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген мәдәниятнең аерылгысыз өлеше булган татар музыка уен кораллары, аларның тарихы, милли мәдәни әһәмияте һәм бүгенге көндә кулланылышы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.